Атнаның иң күп сөйләнгән, иң күп игътибарны җәлеп иткән вакыйгасы ул әлбәттә Мәскәү өлкәсендә самолетның авария хәлендә кырга төшеп утыруы һәм экипажның пассажирлар гомерен саклап калуы. Алар бүген горурлык үрнәге һәм бер тәүлектән рәсми рәвештә Россия герое. Соклану, рәхмәт сүзләре һәм теләкләр миллионлап ява. Беренче пилот милләттәшебез Дамир Йосыпов аны бу атнада оча торган татар, татарның да татары дип атарга өлгерделәр инде. Гәрчә ул үзен батыр дип санамаса да. Без собой видел кукурузное поле. Ул алдында кукуруз кырын күрә, бортта 234 пассажир икәнен белә һәм инструкция буенча эш итә. Это нормально, меня это на телефону не ты позвонить идти, да, и это они самодомерный самолет это что. Владимир Путин подписал указ о награждении членов экипажа самолета Уральских авиалиний наградами. Дамир Йосыповның Россия герой исеменә лаек булуын әтисе Касымова белән әнисе Минзәлә апа безнең шоу төркеме барында телевизордан ишетте. Дамир, улым, поздравляю сине присужденным званием. Якшигна шле и рәхмәт үзеңә. Әтисе вертолетта очучы булганың, Дамир да аңа ашарга теләгән. Минем белән дә үзен инде алай идем, шулай эшкә да йөри иде, вертолетта үзе очып йөри иде. Герой ул үстергән гаиләсездер инде, Габгади районында, Габгади йортта яши. Ул уллары Галимҗан полицияда эшли, кешеләре заводта. Дамир уртанчылары гына һаваны сайлый. Он всю жизнь мечтал об авиации, он всю жизнь грезил этим. Тырыш, үҗәт. Туган йортта да, коллективта да аны шулай бер сүз белән тасвирлыйлар. Класста ул иң яхшы укучы була. Были такие случаи, что в 13 лет он выиграл городскую олимпиаду по английскому языку, а в качестве приза была путевка в Германию. Он выиграл, когда ему было 13 лет. Но в связи с тем, что ему было 13 лет, а там брали только с 14 лет, он не поехал. На следующий год снова проводилась олимпиада, он обиделся, снова выиграл олимпиаду городскую и поехал в Германию. Үйден хазыр кунаклар үзелмей. Без барында Сызрань мэра килеп керде. Геройның әти-әнисіне шәхсән рәхмәтен жеткере. Низкий поклон вам за воспитание сына. Долгих лет жизни вам. Татарның каһарман улын бөтен дөнья белде. Менә Дамир Йосыповның батырлыгы хакында сеянынан сөйлиләр. 41 яшьлек Йосыпов шын осталык үрнәге күрсәтә диялар. Guardian газета самолетны исән-сау утырткан пилот милли геройга үрелде дип яза. Монысы инде New York Times язмасы. Дамир Йосыпов 2009 елда самолетны Гудзон елгасына утырткан Америка пилоты могҗизасын кабатлады ди. Не зря сравнивать его с чудом на Гудзоне. Очень повезло с экипажем, который в этот момент действовал просто, исключительно хладнокровно, правильно, точно. А, вы знаете, если бы самолет вот в момент посадки чуть задрать, или наоборот, вот, не посадить ровно, вот идеально, с минимальной перегрузкой, он бы просто переломился пополам, загорелся, и можно представить, там, какие последствия могли бы быть. Бу Сызрань мәчете. Шәһәрдәге мәчетләрнең берсендә Дамир Йосыпов имам булып торган. Аны имам мөхтәсиб итәргә дә уйлаган булалар. 9-нчы елда мине Самарга күчәргә ниятләре бар иде. Шул вакытта безнең уебызга килде. Кем генә калдырабыз монда? Имам итеп. Имам итеп. И Дамирны идек. Дамирны монда калдырырга кандидатура Дамир безнең ягыннан килгән. Матур гына имам мөхтәсиб итеп тә, имам итеп тә калдырырга иде. Раббыбыз әйткәндер, тукта әле Илгизәр, сиңа менә монда җәмик мәчетне салырга кирәк. Ә бу егеткә менә шул халыкны коткарырга. 85 яшьлек Галиулла Габдрашитов бүгенгедәй хәтерли. Дамирның ничек тырышып, Коръән ятлавын, гарәпчә өйрәнүен. Үзенең тырышлыгы белән дәрәҗәгә җитте. Коръәни Кәримне Араб харифләре белән оригиналдан укый. От религии он не отошел, конечно. Он также он намаз читает, также посты соблюдает. Сызрында татар мөхтәрияте җитәкчесе урынбасары хакимиятә юриста булып эшли. 2013-тә Санкт-Петербургта авиация уку йортын тәмамлап, хыялдагы һөнәрен сайлый. Бу атнадагы гамәле белән бу адымның һич тә ялгыш булмавын дәлилләде. Хочу пожелать здоровья, выздоровления тем, кто пострадал, выздоровления, здоровья и все-таки не бояться летать. Дамирның Екатеринбургтагы интервьюсыннан соң без аны үзебезнең канал исеменнән телефон аша котлый алдык. Чын күңелдән сезне бөтен телевизор караучылар исеменнән дә котлыйбыз. Менә шушы югары герой России исеме бирү белән. Сәрия Хабибуллина, Рәмис Сафин, Әлфия Габдушева, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа гасыр каналы.